Бу китапка бик күп, 100ден артык кишинең мөрәҗәгатьләре, шушы татар халкына аларның сүзләре, кулъязмалары килеп җитте. Ләкин әле монда бөтенесе кирмәде, дуслар. Кирмәгән, менә мәсәлән Мәҗит Гафуриның бик матур сүзләре бар. Һәм башкалар. Бәлки әле аның киләсе саннары да булыр. Тагын да дәвам итәргә язсын бу китапның теге мөрәҗәгатьләрен дип әйтим инде. Мы эту идею, наверное, вынашивали давно. Вот 30 лет ВКТ на будущий год. Вот эти аксакалы, татары, многие мы на эту тему еще 30 лет назад собирались. И мы всегда обсуждали, нельзя ли все это объединить, все сделать в одной книге, да? Так что это выношенная, выстраданная такая идея была давно. И вот после Нового года с ребятами, значит, решили это все ускорить. Очень много людей, которые не вошли. Очень много людей, которые написали, но, к сожалению, там нет глубины мыслей, тематики, идеологии. Вот мы сегодня собрались, чтобы поблагодарить тех людей, которые внесли свой вклад в эту книгу. Вот долго-недолго они думали об этом всю жизнь. Они все здесь не случайные. Они все академики, профессора. Они, значит, носители идеологии и мысли. Но всю свои мысли они в 2 страницах изложили. Поэтому книга настолько уникальна, настолько она содержательна, внутренне. Это настольная книга на все времена. Мы сейчас будем совершать поездки по городам. По 20 городам у нас заложены поездки, где компактно проживают татары. Будем презентовать эту книгу, рассказывать об этой книге, значит. Поэтому, значит, она тиражом 10 тысяч. Пока она разойдется всем председателям, руководителям общественных организаций, директорам татарских школ, главам администраций, сельских поселений. 500 книг мы сразу отправляем нашим братьям татарам в Уфу. Вот, она там очень необходима. И календарей мы туда 500 отправляли. Для нас идеология татар в Башкирии очень важное направление. Бүгін шушы көркем залда тәкъдир ителә торган китап үз җиремдә, үз телем дип аталган күркәм басмадан алынды. Алдыбызда чыннан да зур сынау. Октябрь аенда җанисәп, халык санын алу көтелә. Һәр адымын, һәр гамәлен сынаулар аша башкарырга мәҗбүр булган милләтебез алдында тагын бер имтихан куелачак. Шул шартларда заманның 1000 мәшәкате белән яшәп ятучы татарларыбыз игелекле киңәш, хәерле сүз буларак ошбу китап нәшер ителде. Милләттәшләребез өчен бер чыганак буларак. Җыеп әйткәндә, милләтенә битараф булмаган һәр кеше өчен бу җыентык төп кулланма булырлык. Өстәл китабы дип әйтәләр, миңа ул сүз дип ошатып мин, төп кулланма. Чөнки анда милли кыйбла, рухи мәсьәләләр турында да саллы, эшлекле, нәтиҗәле фикерләр бар. Аның сәхифәләренә тукталып, айрым-айрым авторларны тыңлап, узганчы оештыручыларга һәм нәширләргә сүз бирик. Беренчедән рәхмәт әйтәсе килә безнең шушы проектка кушылганыгыз һәм кул язмаларыгыз өчен. Икенчедән, безнең китап әле моның менән бетәргә уйламый, чөнки без китапның тагын аудио һәм видео вариантларын эшләргә ниятлибез. Чөнки аудио, видео вариантларын эшләгән чакта ул китапны бернинди чикләр дә тотып тора алмаячак. Ул бөтен дөньяга таралачак һәм һәрбер татарның өенә, һәрбер татарның йөрәгенә кергә мөмкинчелек була видео вариантлар, аудио вариантлар булганда. Шуңа күрә без әле тагын да сезнең белән студияда, Аксу компаниясында очрашырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Исторический момент. Вот не было книги и появилась книга. Что такое книга? Вот в данной ситуации. Это путеводитель, это дорожная карта, это ответы на все вопросы для всех возрастов, всех поколений. Да? Вот. Сейчас у нас в перспективе есть 20 городов в России, где компактно проживают татары. Впереди у нас у всех экзамен. Это перепись населения. Мы огромную работу ведем в этом направлении. Говорят же, ложка нужна к обеду. Да? Вот именно это появление этой книги на свет, она очень перед переписью населения, очень это нужно и своевременно. Хотелось бы поблагодарить всех, вот здесь представителей практически всех журналов, хотелось бы поблагодарить вас за то внимание, которое вы оказываете нашему штабу татар Москвы, так как штаб татар Москвы все-таки в Москве, и у нас, наверное, в процентном соотношении все-таки мало
участников штаба из Татарстана, да, в основном это другие города. Татарстан, Казань, это мы всегда сюда приезжаем с удовольствием. И особые у нас активисты, особые идейные активисты, это выходцы из Казани, конечно. Вот. Поэтому книгу ждут с нетерпением. Вот мы сейчас последние 7 лет общаемся много с тюркскими народами, с общинами. Вот они очень просят перевести, значит, на русский язык, кто-то на латинский шрифт, там, да, значит, эту книгу они хотят себе взять на вооружение. Потому что она книга для всех, я уже повторяюсь, на все времена, да, такая. Практически вот здесь, в этой книге 100 авторов, да, 100 авторов, многие здесь присутствуют. 100 стратегий, вариантов, можно сказать, да. Люди, которые поинтересуются этой книгой, внимательно прочитают, до книги они по одному думали, после книги мнение о татарской нации, о татарском языке у них в корне поменяется. Это книга перезагрузка, по идее, да. Это книга, которая заставляет задуматься и перезадуматься, потому что те методы сохранения татарского языка, культуры, они время требует сейчас изменения методов, других подходов, да, и все это можно на все вопросы найти ответы в этой книге. Elbette komiklikinde bundan şiiri bundan anıkımda eteyinde antologiyada mesela Tatar'da 500 şahırını, 1000 şahırını, 2000 şahırını bütünsünde kitapları bulmayla şunsı kızıp kitap şıkkaşkına benim de baytak buna kişiye tarattım. Aytik Hatip Mümnuguluk burayı dip aytip koydu. Nişlep sizin kitapta Mecid Gafu'yu yırttı. Hatip abi Gafu yitmeytem. Anda bir küp Hürmet Ahmet Canık da yok, Khaga Sayıf da yok, Sayfi Sarayı da yok. Sani başlasam, bizim büyükler bit küp, bütünsüne kırtıp bütün hiç mümkün değil. Anasını şunsı kızıp, kaylı büyüklerimiz bir nişe mektebe şaltıra çıktı, cevap vermediler, jiberemiz dediler. Min alanından benim vakitleri yoktur. Anasını da kitap şıkkaş, benim şehrinde olmadığımız, etüşler de indi koyuna başladı, şaltıra başladılar. Nişlisin, burası yazmadan bulganda biz bakımda da gayiplemeyiz. Şulay yazgan bulgandır, yazgan kişiden biz duyusunu etkende kim bir şiir jiberdi, anın bir şiirini kırttık, kim 6 şiir jiberdi, etik Ebik Doğan anın 6 şiirini kırttık. Rabit Batullah ikisini takdim etti, Tataşa'da hoşça ikisini de kırttık. Reis Adevif 2 tekst takdim etti, ikisini de kırttık. Şuna göre üpkereşten bulmasın, niçin az bilgidiniz, niçin küp bilgidiniz, kıskası bu şulay stihiye hoşta jiyildi, başta 50 digan edik, andan 70 digan edik, andan sonra 100'den alıp bitti. Kimde aytı mesela, böyle şöyle birkaç tane aytip koydu. Nişte ben o kitapta da Abdullah Tokay'ın aşağısında bizden Yedaşlı Tatar Kongresi'nde Bulat İbrahimov, nişte ben de Bulat İbrahimov bilen birge Tokay'ını kırttırız değil. Sen Tokay oldu, 20. asır başında yaşayan. Bulat yaşı 21. asır başında. Yani yaklaşık ya. Özünün bütün ömrün millet meselelerine bağışlanan, onun yaşağı için can atmışı şahslarımızın birisi, ben ona zamanımızın mağrifetçisi deyip atar idim. Tatarstan'ın halk yazıcısı, Abdullah Tokay Premiyesi laureatı, Tatarstan'ın at kazanğan sənət işlevlisi Rabit Batullah da öz sözün eyken. Bugün biz yeni kitapını təqdir etу kişisine жиылдық. Kitapını qarab çıktım ben anda bir көп авторлар toplanğan. Ol millet yazmışına qağılışlı, tuğan жерге qağılışlı. Ana tiline qağışlı meselelerini көтерген makaleler, şiirler, edebi eserler hem publistik. Bu керек kitap dep oylayım. Çünkü birge toplap Tatarның meşhurlarının fikirlerini жеткіру için kitap bek керек. Kayber kişiler rızasızlık bildirirler. Nige falan kişi kirmegen, tügen kişi kirmegen deyip. Tabii ki zor vakitte kimsizliksiz bulmuyor. Zor iş başqarganda kimchilik her vakit bo'lar, yetersizlik her vakit bo'lar. Tecrübe toplaylar alar edi. Belki kelesinde tuturup çıkarırlar. Yoki boshqa onda kirmaganlardan ayrim bir kitap çıkarırga kerakdir. Ranjitmesi için. Onda ukkalab yurish kerak tugul. Men hali ukkalaganrak yoqdan turib söylemayman. Masalan 40 Tatar degan mashhurlar kitap çıktı. 40 Tatar. Onda
Кайберәүләрнең исеме дә юк. Үпкәләп жүрекме? Мәсәлән, Батулланың исеме юк анда. Югыйсә инде азмы күпме танылган да адәм. Мин үпкәләп жүрсәм, име кимсенеп жүрсәм, ул беркемгә дә ярдәм итми. Аннан соң чыкты 100 татар дигән мәшһүрләр. Рәсемнәр белән чыкты, бай чыкты. Рәхмәт, 2 китап эчендә рәхмәт. Ләкин анда да 100 татарның бит аның 1000дән артык шагыйре генә бар. Нәкисәнбәт әйтүе буенча 2225 ел дәвамындагы тарихта 1200ләп шагыйр бар. Шагыйр дип санарлык. Бик зур байлык әле ул шагыйрләр генә. Шуңа күрә ваклыкны ташлый әле җәмәгать. Мине ашка чакырмадылар дип душманлашып йөрми инде. Шундый кешеләр бар име? Ашка чакырмадылар. Бик зур кешеләр арасында булган әйбер бу. Ашка чакырмаганга күрә ул дустын саткан. Менә никадәр ваклыктан име милләтне зыян салу дәрәҗәгә җителгән көнчелек бу. Ана теле дип сөйлим инде мин. Сез татар теле дип сөйлисез күбезчә. Ана теле булырга тиеш. Иң алда. Аннан татар теле булырга тиеш. Туган тел булырга тиеш. Соңыннан туган авыл була. Ана теле, менә туган җирдә анам теле дип атала менә бу китап. Нинди зур дәрәҗә анага. Анам теле. Ни өчендер татарлар, без, зиялылар, ана теле дигән сүзне оныттык. Журналистлар яза, татар теле дип яза, туган тел дип яза. Ана теле онытылган. Bütün Türkiye халыклар ана теле дип сөйли. Bütün Türkiye халыклар ана теле дип сөйли. Без ана телен онытмаска тиеш. Күчермә мәгънәсендә дә, язма мәгънәсендә дә ана теле булырга тиеш. Тәкъдирләнә торган китабыбыз әйтерсең дә bütün татар галәмен бер мәйданга җыйган. Чөнки анда инде бакыйлыкка күчкән олуг затларыбыз да кертелгән. Әйтик, Тукай үзе, Туфан Миңнуллин, Аяз Биләҗев, Әнгам Атнакай, Аяз Исхакый Дәрдемән, Зөлфәт Кадир Сибгатуллин, Мәхмүд Хусәин, Мөбәрис Әгъләм, Наҗар Нәҗми һәм башкалар. Бөекләрнең бәгыр түрендәге үтемле сүзе замана кешесенә тәкъдим ителә. Кыска сүзне дә тирән мәгънә белдереп әйтә алучы шагыйрыбыз Равил Фәйзуллин мәсәлән булай дип яза. Сарыкларны санаганда төгәл килеп чыгучан, халыкларны санаганда хәлләр килеп чыгучан. Чыннан да уйланырга мәҗбүр итә торган сүзләр, без сүзне Милли мәгариф ассоциациясе президенты Марат әфәнде Лутфуллинга бирсәк, минемчә бик дөрес булыр. Катнашуыма бик шат. Миңа китапның исеме бик ошады. Чөнки үз җирендә үстелем, ул телнең нинди әһәмияткә икәнен күрсәтә. Телен сакларга теләгән кеше ул әле үз җиренең хуҗасы итеп хис итә. Татар теленә дә каршы көрәш алып барыла ул җир өчен. Чөнки татар телен онытса, ул бу җирнең хуҗасы икәнен дә онытачак. Һәм уже русские березы ул реаль формаларга киләчәк. Бүгенге көндә дөрестән дә Россия дәүләте ул татар җирендә төзелгән дәүләт. Һәм бу тел булганда бу җир һәр вакытта татар халкының җире булыр. Формаль рәвештә Конституция нигезендә ул шулай, безнең илдә хакимият халыкларга буйсындырылган закон нигезендә һәм татар халкының бөтен халыклар белән хукуклары тигез, теле дә тигез. Шуңа күрә җире дә формаль рәвештә бүгенге көндә үзенеке тел исән булганда. Инде шуңа күрә китапның исеме бик тирән мәгънәле. Бик тирән мәгънәле. Әлбәттә, аның эчтәлеге баетылырга мөмкин. Монда төрле кешеләрнең фикерләре бар. Миңа ошаганы монда язучылар, артистлар арасына тормышны алып баручы техник кешеләрдә
фән кешеләре килә башлаган. Татар фикерле кешеләр исәбенә ул минем күзлектән караганда бик яхшы күрсәткеч, һәм ул киләчәктә зурайып барырга тиеш дип саныйм мин. Чөнки дөрестән дә татар халкы ул минем мәкаләмдә бар, ул бик укымышлы һәм интеллектуаль халык. Алар тормышны алып баралар. Вот сез игътибар итсәгез, бу коронавирус темасына керсәк тә, аның бөтен вакциналары татар егетләре эшләгән. Россиягә салган бөтен вакциналарның авторлары татар кешеләре. Кызганычка каршы, безнең журналистлар аларны халыкка күрсәтә алмадылар. Татар халкы һәр вакыт конкурентлы, зур бөек халык булган. Ул бүгенге көндә дә шул рольдә тора. Мәсәлән, Мәскәү татарларының, Ленинград татарларының барадын җан исәбенең нәтиҗәләре буенча 38% югары белемле. Ул бик зур сан. Ул бик зур сан. Шуңа күрә безнең бу халыкның потенциалы татар халкын дөньяга күрсәтүдә, татар халкын пропагандалауда һәм татар халкының теле өчен көрәштә аларның фикерләре, потенциалы бик зур роль булыр иде. Ләкин без аларны күрмәскә, белмәскә тырышабыз. Кичәбезне дәвам итик. Заманында үз дәүләтләрен курып, кешелек дөньясына үзен татар дип таныткан, үз җирлегендә Россия дәүләтчелегенә нигез салып калдырган, бүген дә күп милләтле илебездә саны буенча 2нче урынны тоткан халкыбыз, меңнәрчә еллык тарихыбызның иң фаҗигале елларында да кичермәгән милли афәткә дучар ителде. Татарстанда татар теленә ачыктан-ачык һөҗүм башланды һәм ул дәвам итә дип яза бу китапта. Хөрмәтле аксакал сәясәтчебез һәм галим Фәрдәс ага Сафиуллин. Кызганычка каршы ул безгә килә алмаган ниндидер сәбәпләр белән, без исә кичәбезне дәвам итеп сүз бирик. Мәскәү татарлары штабының матбугат үзәге җитәкчесе, авторларның берсе Лилия Гадилгә. Большое спасибо всем присутствующим и большое спасибо всем, кто принял участие в написании этой книги. Я по образованию психолог, и чисто с психологической точки зрения мне хотелось бы высказать свою точку зрения на тему издания книг, журналов и каких-то вот, может быть, не совсем огромных, видимых, каких-то государственно значимых шагов, которые можно предпринимать, чтобы изменять прежде всего информационное поле. Если в нашем информационном поле, то есть в том, что мы видим, слышим и ощущаем вокруг себя, будет постоянно русская речь, русские книги, русские журналы, русское телевидение, мультфильмы, фильмы, программы и так далее, то, конечно же, уменьшится количество людей, которые будут считать себя татарами и сочтут необходимым учить свой родной язык, язык своих матерей и отцов. И так уже происходит, к сожалению, в том поколении, которое воспитало, например, моих одногодок. Наши родители говорят на татарском языке, знают татарскую песни, литературу и стихи, а мое поколение этого не знает. Потому что тогда информационное поле было таким. Зачем? Зачем учить родные языки, если мы все говорим на русском? И вот с таким информационным полем воспитывались целые 2-3 поколения молодых людей, которые к сегодняшнему дню пришли, не зная родного языка, не зная родных песен, сказок, огромного пласта богатства культурного и духовного прежде всего. Поэтому издание вот таких, казалось бы, не таких уж и толстых книг, в которых высказаны мнения людей неравнодушных, может привести к тому, и дай Аллах приведет к тому, что каждый, кто возьмет в руки эту книгу, увидит, может быть, знакомые фамилии, может быть, знакомые лица, и подумает, это мои сородичи, это мои соотечественники, это татары, и я тоже принадлежу к этому большому народу. И захочет такой человек что-то прочесть, что-то послушать, и пойти и сделать еще один шаг в направлении возрождения своей собственной национальной идентичности. Әле азатлык дип аваз салган милли ислах өчен җан аткан 90-нчы елларда ук аның җырын башкара иде. Татар кешесе дип атала ул. Һәм әлбәттә ул шигырь китапка да кертелгән. Булгарында булганган, биләрендә биктергән, сараенда саргайган, субарында сызланган синдер татар кешесе. Шул җырда без барыбыз аядак башкара идек.
bu жырның шигырінің авторы Габдулла Тукай премиясы лауреаты, Татарстанның халық язучысы Гәрәй Рәхим. Гәрәй абый да шулай килештәргә тиеш иде, ләкин бераз соңарадыр ма килсә сүз биребез. Бәйрәмебезне дәвам итеп, очрашуны дәвам итеп, biz Фәйзелхан абый Исламовка сүз бирергә ниятләп торабыз. Телебез халкыбыз турында язылган шигырьләр. Иң көчле татар кешесенә тәэсир итә торган сүз, мин уйлыйм инде шигъри сүз. Һәм биредә бик күп шигырьләр бирелгән. Аларның кайберләре тарих белән дә бәйләнгән. Мин Рафис белән утырам. Менә аның шигыре Тукай, Тәфтиләү һәм Сиянтүз трагедиясе бәйләнгән. Мин үзем Пермь төбәгендә туган кеше. Сарыс елгасыннан ерак түгел һәм Сарыс буенда менә ул Тәфтиләү киен чыккан Сиянтүз башкорт авылының трагедиясе. Монда Рафисның фикере шундый. Татар булганда Тәфкилевлар тулып торачак. Тәфкилевларга каршы без мәгърифәт ашагына каршы тора алабыз дигән фикергә киләм мин. Чөнки менә biz бит әзрәк уйлыйбыз, карыйбыз дөньяны. Яһүдләр ничек дөньяны яулап алганнар? Алар образование, мәгърифәт ашагына. Чөнки дөньяны яулап алдында алар укыганнар. Мин заманында 10 көн Израильдә булып киткән идем. Һәм шунда мин аптырадым. Алар өчен инглиз теле чит ил теле түгел. Менә уйлап карагыз. Инглиз телен һәр яһүд белергә тиеш. Ул чит ил теле дип исәпләнми. Алар башка телне белергә тиеш. Шуңа күрә мин татар халкының иң авыр проблемасы хәзер уку мәсьәләсе, мәктәп мәсьәләсе. Һәм без иң алдынгы халыкларның берсе булырга тиеш бу якта. Biz Yahudiler bulamıyoruz. Çünkü bizim birinçiden bir dilimiz ana bir tabi mi? Ana dili burada değişti. Biz ana bizim birinci ana tırmayız. Yahudilerin bir ana tıra. Yahud irlerin indiğine aktif irler bulsalar da onlar kimler bile yine yazıp tıklap kimler yine onlardan bağlı tapsalar da o Yahud bulup terbiyelenmeyeler. Yahud tradisyasında, Yahud dininde, Yahud kitabında. Tabii ki Yahud anasına Yahud balasını terbiye alırlar, Yahud balasını üstüne alırlar. Bu bizden biz indi yukarıdık, bu evren yukarıdık barabız. Anasının gayrelerine ana dili saklanıp kalırlar. Çünkü ana karın da bu gayrelerine. Gayrenin zor bir proyektsiyesi o respublika. Ultur bir zor gayre. Buna bu gayreler bizden saklanıp kalamadık. Hazır bizim teki kişine gayrelerine saklanmıyor. Biz şöyle ağır halde bilmenin yıkaman izleyip negizlerlik bu olay Tatar bilen yine şuna kelip çığa. Ukraynalıların da 20 milyon değil mi girişe? Belki kübrektir derim. Min 20 kişi olarak ettim. Kazakistan'da, Özbekistan'da çıkış yasabilmişler. Genetik kod Tatar'nıkı yok. Var. Tatar şekilli büyük halk yok. Biz onu belki özümüz sizip bitirmeyimizdir. Bu bizim işimizde var o. Canımızda var. Şuna göre yaşayız. Başka halk olsa, köptenden ölüp bitken buları ya. Yaşayız. Hem yaşayacak biz.